Вот Альфред, сен Казанга нәрсә килдең һәм Казанда нәрсә белән шөгыльләнәсең? Нинди эш өстендә эшлисең? Мин Казанга килдем куязмалар белән эшләргә. Менә Милек музеенда бер кызыклы китапхананы таптык без. Аның белән бер ай буе эшләдем мин. Анда араб телендә, төрки телендә һәм фарсы телендә кызык иске китаплар бар. Менә алар татарларның мәдәниятенең байлыгына бик ачык күрсәтәләр. С конца 50-х годов, уже когда с оттепелью, после смерти Сталина, появляется возможность говорить о, так сказать, такой линии татарских богословов в светской интерпретации. Когда мы говорим о Русави, о Шахбудин Марджани и прочих вот таком пантеоне татарских деятелей, в терминах просветительства, в терминах татарских мыслителей и так далее и тому подобное. Хәзерге процесслар җәмәгатьтә безнең Себердә булган умматларда һеч кем аның белән шөгыльми. Менә без Амстердамда быел яңа китапны инглиз телендә чыгардык. Ул бик андый актуаль темага багышланган. Ничек хәзерге заманда Россиядә мусульманнар рус телендә ислам буенча текстларны язалар. Ничек бу процесслар китә? Һәм кем хәзерге вакытта ислам турында сөйли рус телендә? Нәрсә турында ул сөйли? Нинди терминнар катнаша анда? Алар фарси телендән, араб телендән, татар телендән килгәннәрме? Яки алар рус телендә булсалар да бернинди башка телләрдән туры тәрҗемәләрме алар? Мәсәлән, намаз кылу татар телендә булачак. Рус телендә әйтәләр делать намаз, яки тахарат алу татар телендә. Брать тахарат. Менә мин хәзер тахарат алыйм дип әйтәләр. Я сейчас возьму тахарат. А кайдан син аласың аны? Яки мне нужно обновить тахарат дип әйтәләр. Аны апдейт ничек кылалар? Вот шундый әйберләр белән без бер андый социолингвистика яктан текстларны алып инглиз теленә тәрҗемә итеп менә иң мөһимләрне, иң таралган авторларны, мәсәлән, Шамил Аляутдин авторының текстларны, Равил Гайнутдинның, Саид Эфендинең һәм башкаларның без туплап инглиз теленә тәрҗемә итеп, анализлап Амстердамда бастырып чыктык. Аның өчен безнең планнарыбыз перспективага карыйбыз, ничек башка текстларны да карарга, нинди тагын яңа жанрлар бар. Мен бүген география турында, монархия жанры турында сөйләштем. Ул бөтенләй өйрәнмәгән хәзер безнең фәнебездә. Россиядә дә, бөтен дөньяда да һеч кем аның турында белми. Ләкин ул бик кызыклы андый әйбер феномен. Ничек Совет чорында һәм Совет Союзы җимерелгән соң шундый текстлары калганнар һәм яңадан дөньяга килгәннәр. Вот аның белән без Михаил Кемпер белән Амстердамда эшлибез. Единственный выход развития ислама в Сибири для Рафаэля Валишина — это возвращение к своим истокам. Что такое истоки? Это Мирас. А Мирас — это библиотека. Шәхсенә үзем өчен өйрәнмисең, сиңа нәрсә кызык? Мәсәлән, әйтеп китә алмассың икән, нинди дәвр, нинди ширк кызык, нинди ислам төрлелеге, нинди кулъязмалар кызык? Миңа әлбәттә суфичлык бик кызык һәм дининең татарлар арасында тарихы. Шуннан татарлар арасында гына түгел, ләкин Орта Азияда булган суфи тарикатларның тарихы, Ясавия турында, Накшбандия турында, нинди татарлар арасында чыганаклар калганнар, аларны өйрәнеп, рус телендә яки хәзерге заман татар телендә тәрҗемә итеп, аларга анализ ясап, моны безнең фәнни яктан максатыбыз. Чөнки бүгенге вакытта шундый әйберләр алар бик мәшһүр түгел. Алар китапханаларда, архивларда яталар, һәм алар мөһим булсалар да, хәзерге вакытта да бүгенге ислам белән бәйләнгән әйберләргә алар бик мөһим андый бурынгы вакытта язылган китаплары. Вот аларны безгә дөньяга алып чыкканга кирәк, алар белән эшләргә.
бүтін дүнияға көрсетірге, инглиз тілінде де чыгынакларны тәрҗемә итәргә, һәм безнең байлыкны бүтін дөньяда иң матур итеп күрсәтергә.